بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة وادى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين Барча галәмнәрне, дөньяларны, җирләрне, күкләрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы, үзебезнең иләһебезгә, үзебезнең Раббыбызга барчадан мактаулар, аны мактыйбыз, зурлыйбыз, барча гыйбәтләребезне аңына без кылабыз. Һәм үзебезнең кимчелекләребездән, үзебезнең хаталарыбыздан Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз, тәүбәләр китерәбез. Һәм белик шуны, әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәрсен хак юлга, туры юлга күндерсә, йөрәгенә нур кертсә, йөрәгенә иман кертсә, йөрәгенә ислам дине кертсә, аны беркем адаштыра алмас. Һәм ул иң бәхетле кешеләрдән, һәм ул дөнья һәм ахирәт бәхетенә ирешүче кешеләрдән. Ә кемне Аллаһ Тәгалә мәхрүм итә икән шушы зур нигъмәттән, ислам диненнән, иманнан, Йөрәгеннән мәхрүм иткән икән, инде ул кешегә жәлләп кенә карау гына кала. Чөнки әгәр дә Аллаһ Тәгалә аны мәхрүм итсә, кем соң инде аңа иманны бирә алсын? Кем инде аның йөрәгенә иман нуры кертә алсын? Әгәр дә үзе галәмнәрнең Раббысы булучы Аллаһ Тәгалә аннан шушы нурын тартып алган икән. Һәм шәһадәт бирәмен, чынлыкта гыйбадәт кылырдай лаеклы зат юк, мәгәр Аллаһ үзе генә. Һәм шәһадәт бирәм, чынлыкта Мухаммад ул Аллаһ Тәгаләнең сөекле пәйгамбәре илчесе. Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи вәссәламны җибәрде безгә, үзенең динен безгә өйрәтү өчен, күрсәтер өчен. Менә ничек Аллаһ Тәгаләгә иң күркәм рәвештә гыйбадәт кылырга була. Менә Аллаһ Тәгалә үзенең илчесен, расулын, пәйгамбәрен җибәрә. Ул Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, и Раббым Аллаһым, үзенең савапларың, сәламнәрең бирсә инде безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә. Һәм шулай ук үзенең сәламнәрең һәм савапларыңны җиткерсәң иде пәйгамбәребезнең гаиләсенә, аның сахабәләренә һәм аның сөннәтенә күркәм рәвештә иярүчеләргә. Әлхәмдүлилләһ, кардәшләрем, без бик тә күркәм айда, бәрәкәтле айда ул Рамазан аенда. Һәм шушы Рамазан аенда без күрәбез, әлхәмдүлилләһ, мәчетләр тулы тәравих намазлары белән, төнге намазлар белән. Әлбәттә, ничек шулай булмасын, чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр бирә, Бухари һәм Муслим җыентыгында Пәйгамбәребез әйтә, кем дә кем иманлы хәлдә һәм өметләнгән хәлдә, иманлы хәлдә, Аллаһка ышанган хәлдә, иманы тулы булган хәлдә, ышана Аллаһ Тәгаләнең хәбәр биргән хәбәрләренә һәм өметләнә Аллаһның әҗер савабына, шушындый хәлдә төнге намазларын укып чыкса, Рамазан аенда төнге намазларын укып чыкса, инде Аллаһ Тәгаләнең барча гөнаһларын гафу кыла. Бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Һәм мөмин мөселманнар шушы вәгъдәгә ышанып, өметләнеп, төнге намазларын мәчетләрдә бергәләп укыйлар. Һәм моның хакында да Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллазина ябитуна ли раббихим суджада ва кыяма". Шул кешеләр алар үзләренең Раббыларына төннәрендә сәҗдә кылалар һәм басып торалар. Басып торып Коръән укыйлар, сәҗдә кылалар, рукук кылалар, төннәрен үткәрәләр Аллаһ Тәгаләгә, Раббыларына гыйбадәт кылуда. Аллаһ Тәгалә мактап-мактап сөйли кайбер бәндәләрен. Икенче аятендә Аллаһ Тәгалә мактап сөйли үзенең бәндәләрен. Кәну калилән минәл ләйли ма яһҗаун. Төннәрендә алар әз йоклыйлар иде. Ва бил асхари хум ястагфирун. Ә сәхәр вакытларында алар тәүбәләр китерәләр иде. Сәхәр вакытларында Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйлар иде. Моның хакында аятьләр һәм хәдисләр бик күп. Төнге намазларының фазиләте, өстенлеге, аның бик зур кардәшләрем, ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, фарыз намазыннан соң иң хәерле, иң күркәм, иң яхшы намаз ул төнге намазлар. Әмма Рамазанга килгәндә, төнге намазның әз генә аерылып тора. Аерылып торганы озынрак итеп укыла башка айлардагыдан аермалы буларак. Һәм тагы бер аермасы бар, ул җәмәгать белән укыла. Һәм моның да хикмәте дә шунда бит. Җәмәгать белән уку инде кешедән ялкаулыкны җибәрә. Җәмәгать белән булганда шайтан көчсезләнә. Һәм җәмәгать белән укыганда укый алмаган намазларыңны укый аласың. Чөнки әгәр дә кеше өйдә бер үзе калса, ул көчсезләнергә мөмкин. И, мин моны булдыра алмасмын. Бигрәк тә ары арып кайткан булса эшеннән, инде ул яртысын укып, яртысын калдырып ятып та йокларга мөмкин. Ләкин җәмәгатьтә юк, алай түгел. Шуның да хикмәтеннән булып тора. Рамазан аенда җәмәгать белән таравих намазлары, төнге намазларын укуның максаты шушында. Мөэмин мөселманнар, һәр мөэмин мөселман кеше Рамазан аенда тырышсын, күбрәк укысын, күбрәк гыйбадәт кылсын үзенең, үзенең Раббысына. Һәм моңа дәлилләр бик күп. Шулардан байтак сахабәләр риваять китерә, инде ул Нуман бин Башир, Әнәс бин Малик, шулай Гайшә анабыз радиаллаһу анһа төрле риваятьләр белән, ләкин кыскача гына әйтеп китәбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Рамазан аенда мәчеткә керә һәм намазга баса. Бу инде ястү намазыннан соң, әлбәттә, ястү намазын укып бетергәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кереп китә инде һәм ничәдер вакыттан соң кире чыга һәм инде намазга баса. Һәм сахабәләр моны күргәч, субханалла, пәйгамбәр намазга басты, әйдә без аның артыннан, һәм сахабәләр пәйгамбәребез артына бастылар. Һәм байтак кына намаз укыдылар. Аннан соң пәйгамбәребез кереп китә. Икенче көнне сәхабәләр сөйләшәләр. Кара әле безнең без бит төнлә пәйгамбәр белән намаз укыдык. Фарыз намаз түгел, ә сөннәт намазы бергә укыдык пәйгамбәребез белән. Һәм башка сәхабәләр кызыгып китте. Минем дә укыйсы килә шулай дип пәйгамбәребез белән. Һәм икенче көнне пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи тагы чыкты ястү намазыннан соң һәм сәхабәләр тагы да артты. Аннан соң өч, шул ук өченче көнне пәйгамбәребез чыга, сәхабәләр тагы да күбрәк арта. Аннан соң дүртенче көн килеп җитә, сахабәләр тагы да арта һәм көтеп торалар пәйгамбәребезнең чыкканын. Ләкин пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм чыкмый. Чыкмый. Хәтта Гайшәгә әйтә, "Я Гайшә, нишләп анда кешеләр җыелганнар?" дип әйтә. Мәчет тулы кеше, нишлиләр алар? Һәм Гайшә радиаллаһу анха әйтә, "Я Расул, алар сине көтәләр, сине көтәләр." Аннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм чыкмый барыбер. Һәм икенче көнне иртән әйтә: "Эй кешеләр, эй кешеләр, Алла белән ант итәмен, мин бу төнне ди йокламадым. Мин ул төнемне йоклап үткәрмәдем, бәлкем Аллаһка гыйбадәт кылып үткәрдем. Һәм мин күрдем сезнең җыелганыгызны да күрдем. Ләкин мин ни өчен чыкмадым сезнең кырыйга? Мине бер әйбер тотып торды. Аллаһ Тәгалә фарызга әйләндерер дип курыктым. Әгәр дә мин сезнең белән көн саен укысам, Аллаһ Тәгалә шушы таравих намазын фарызлар дип курыктым. Чөнки аятлар иңеп тора. Һәм мин курыктым, сезгә фарыз булыр да, ничек биш вакыт намаз фарыз булган шикелле, ничек иратларга биш вакыт намазны мәчеттә укырга фарыз булган шикелле, таравих намазы фарыз булыр дип курыктым. Менә карагыз, пәйгамбәребезнең үзенең өммәтенә ничек хәерлек тели, ничек йомшаклык, ничек авырайтмаска тели пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм шуның сәбәпле мин сезгә чыкмадым дип әйтә. Ләкин бу хәдисендә күрсәтеп тора, җәмәгать белән намаз уку бу инде хәерле эшләрдән. Тагы бер хәдисне искә төшерик. Бу хәдисне Абу Зар радиаллаһу анһу тапшыра. Ул сөйли, без ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән бергә Рамазанда уразалар тоттык. Әмма пәйгамбәребез белән төннәрендә намаз укымадык. Төннәрендә пәйгамбәребез белән намаз укымадык. Ләкин Рамазан ае беткәндә, ягъни бу инде 7 көн кала, 23 көн була инде бу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм чыга, намазга баса һәм без ди артыннан бастык ди. Һәм ул төннең бер өчтән бер өлешен намаз укый ди безнең белән бергә. Аннан соң пәйгамбәребез кереп китә, ә икенче көнне чыкмый ди. Ягъни 24 көнне чыкмый. Аннан соң чыга 25 көнне һәм ярты төн укый ди. Ярты төнне укый. Аннан соң тагы кереп китә. Һәм кереп киткәндә мин Абузар, ягъни бу Абузар сөйли, әйтә: "Я Расулаллаһ, Тагы ярты төн бар бит. Әйдә әле безнең белән укып бетер әле бу намазны. Шундый рәхәт, шул хәтле иман күтәрелә. Синең белән уку ул гел икенче. Ансы пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый сүзне әйтә. Әгәр дә ир-ат кеше иман белән ахырга хәтле намазны укып бетерә икән, инде аңа язылып куя төне буе намаз укыган әҗер савап. Бу инде Аллаһның зур рәхмәтеннән булып тора. Әгәр дә кеше хәтта имам төннең беренче өлешендә укыган очракта да, әмма аның артыннан ияреп намазларын укыйлар икән, кешеләр, аннан соң имам укып бетергәнче ахырак әле сабыр итеп, түзеп, имам белән бергә укып бетерсәләр, хәтта төннең яртысына әле җитмәсәләр дә, өченче өлешенә җитмәсәләр дә, Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһның фазиләте белән төне буе намаз укыган әҗер савап языла. Әбу Зәр радиаллаһу анһу дәвам итә. Аннан соң 26 көнне дә чыкмый. Аннан соң чыга 27 көнне. Һәм безнең белән укый төнге намазны һәм төне буе укый. Без инде курыктык. Менә-менә хәзер сәхәрне калдырырбыз дип. Ягъни иртәнге намаз әле укый пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм таравих намазын. Бу хадис Ән-Насаи сөннәт җыентыгында китерелә. Шәйх Әлбани рахимулла бу хадисны сахихка чыгара. Һәм имам Әхмәдтән соралды шундый сорау. Ничек соң яхшырак? Бер үзең өйдә укуыңа карагандамы, әллә җәмәгать белән таравих намазы уку хәерлерәкме? Һәм шуннан соң имам Әхмәд, галим имам, ул әйтә, бәлкем ди, яхшырак, әгәр дә ул кешеләр белән бергә укыса. Бу инде Әл-Мәсәл китабында искә төшерелә. Шулай итеп, кардәшләрем, менә бу таравих намазы ул сөннәт әһелләренең күрсәтмәсе булып тора. Кем пәйгамбәребезнең сөннәтенә иярергә ашкына, менә аларның галәмәтләреннән булып тора. Һәм әйткәнебезчә, аның файдаларыннан беренчедән ул ялкаулыкны бетерә, икенчедән сиңа көч-куәт бирә. Һәм тагы шуңа өстәлә, Ничек аңа да пәйгамбәребезнең хәдисләре күрсәтә, җәмәгатьтәгенең кеше саны күбрәк булган саен, аның әҗер савабы да күбрәк. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, бер кеше намаз укуына караганда ике кеше намаз укыса, әҗер савабы күбрәк, әгәр тагы өченчесе өстәлсә, тагы да әҗер савабы күбрәк. Шуны да белү кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм таравих намазын ничек укыган микән? Чөнки ул безгә иң үрнәкле булган зат. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә үрнәк иттереп пәйгамбәребезне җибәргән. Менә аңа карагыз да аның кебек гыйбадәт кылыгыз. Әйдәгез карыйк әле пәйгамбәребезнең таравих намазын. Гайша радиаллаһу анһадан тапшыра хәдис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм төнге намазларын укый иде 10 рәкәгать һәм тагы бер рәкәгать белән витр кыла иде. Һәм һәрбер ике рәкәгать саен сәлам әйтә иде. Бу инде хадис Абу Даудта һәм Әхмәдтә китерелә, бу сахих хадис. Шәйх Әлбани рахимулла әйтә. Аннан соң Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгында китерелә тагы хадис, Гайша радиаллаһу анха әйтә. Рамазан ае булсынмы, яки башка айлар булсынмы, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм 11 рәкәгатьтән дә арттырмаган. Һәм укыган дүртне. Һәм син сорама инде аның ул дүрт рәкәгатьнең озынлыгын. Ул рәкәгатьнең күркәмлеген, матурлыгын син сорама инде. Аннан соң инде өч рәкәгать укый иде. Монысы инде витр намазы. Һәм шулай ук Ибн Аббас радиаллаһу анһудан килеп сорыйлар иде кайбер кешеләр. Эй, Ибн Аббас, син бит пәйгамбәребез сәхабие. Пәйгамбәребез төнге намазларын, таравих намазларын ничек укыды? Әйдә сөйләп бир әле. Аннан соң Ибн Аббас радиаллаһу анһу әйтә: Әгәр дә беләсең килә икән, төнге намазларны бар, анабыз булган Гайшәдән сора. Чөнки ул иң каты белүче, ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм төнге намазларын укыган. Менә без күрәбез. Гайшә сөйләп бирә, аңлатып бирә, сыйфатлап бирә пәйгамбәребезнең төнге намазларын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Рамазан ае булсынмы, Рамазан ае булмасынмы, 11-дән арттырмый торган булган. Һәм әлбәттә башка риваятьләрдә китерелгән ничек Әнәс бин Маликтән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм 13-не укыган дип, һәм анда икесе, ягъни төнге намазга хәтле икесе аның җиңелчә, бик тә җиңелчә булган ике рәкәгать намаз булган. Һәм шулай ук та Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгында китерелә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, төнге намазлар алар икешәр, икешәр. Һәм Ибн Умар радиаллаһу анһудан соралгач, чөнки ул хәдисне ул тапшыра. Ә кем ул хәдисне тапшыра икән, ул күбрәк белә ул хәдиснең мәгънәсен. Һәм Ибн Умардан сорадылар, ничек була соң ул икешәр, икешәр? Ибн Умар радиаллаһу анһу әйткән, ике рәкәгать саен сәлам әйтү, ике рәкәгать саен сәлам әйтү, менә бу инде Төнге намаз. Менә бу инде төнге намазның сыйфаты. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай иттереп сыйфатлаган төнге намазны. Ә Гайшәнең намазына килгәндә, ничек анда әйтелә, дүртешәр, дүртешәр һәм сорама инде аларның озынлыгы хакында. Монда инде галимнәр төрле мәгънә әйттеләр һәм шулардан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кайбер вакытны укыган дүртне, дүртне, ягъни дүрт рәкәгать бер сәлам белән, ә кайберләр әйттеләр, юк, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм икегә бүлгән, ике рәкәгатьтән соң сәлам әйткән, ләкин дүрт рәкәгать аерылып торган, чөнки анда инде дүрт белән дүрт арасында Пәйгамбәребез утырып ял иткән. Әмма пәйгамбәребездән 21 рәкәгать укыганы хакында анда инде гомумән бер хәдис тә юк. Бәлкем килгәннәре дә бик тә бик тә көчсез. Әмма сәхабәләргә килик әле, кардәшләрем. Пәйгам алар бит иң каты пәйгамбәрнең сөннәтенә иярүчеләр. Моның белән беркем дә бәхәсләшми. Һәм карыйк әле, сахабәләрнең намазлары ничек булды соң? Таравих намазлары нинди хәлдә булды соң? Бу хадисне тапшыра Абдурахман бин Абдул-Кари әйтә. Бер вакытны ди мин ди Гумар ибн Хаттаб белән чыктык ди мәчеткә. Бу инде Рамазан аеның төннәрендә иде. Һәм без ди күрдек ди, кешеләр төрле-төрле урында төрлечә укыйлар. Ягъни бер җәмәгатендә ике кеше басып тора, өченче Биш-алты кеше басып тора. Шулай иттереп мәчеттә җәмәгать-җәмәгать басып, һәрберсе укый таравих намазы, берләшеп-берләшеп укыйлар таравих намазын. Аннан соң Гомәр радиаллаһу анһу әйтте: Эх, менә бу шушы төрле-төрле җәмәгатьне бер җәмәгатькә җыйсак, нинди хәерле булыр иде, нинди яхшы булыр иде. Һәм Гомәр ибн Хаттаб Шундый фикергә килә, әйдә, җыябыз бөтенесен дә бер җәмәгатькә һәм аңа имам да билгеләп куя Гомәр ибн Хаттаб, ул Убай ибн Каб. Инде ул зур сахаби, пәйгамбәребезнең Коръән укучысы. Хәтта пәйгамбәребез әйтте, өйрәнегез Коръәнне Убай ибн Кабтан. Шулай иттереп аны имам иттереп куя. Аннан соң әйтә, мин чыктым, ди, икенче көнне һәм кешеләр, ди, укыйлар, ди, шушы бер сәхаби артыннан. Аннан соң Умар ибн Хаттаб әйтә, кара, нинди яхшы әйбер булды бу, нинди яхшы әйбер булды, чөнки сәхабәләр, тәбианнар бер имам артыннан басып укыйлар. Әйе, менә бу хәдистә без үзегә нинди файда алабыз? Файдалар бик күп. Әлбәттә, бөтенесе әйтеп булмый, вакыт кыска булу сәбәпле. Ләкин шуны без Күрәбез, Гомәр ибн Хаттаб пәйгамбәрнең сөннәтен җанландыручы булды. Әйе, пәйгамбәребез заманында пәйгамбәребез кайбер төннәрендә җәмәгать белән укыды, ләкин башка төннәрендә укымады. Курыкты, фарыз булыр дип. Ләкин пәйгамбәребез вафат булды, үлде. Коръән иңүләр тукталынды. Аллаһ белән Пәйгамбәребез арасында элемтә бетте, чөнки пәйгамбәребез үлде. Кешеләр белән Аллаһ арасында элемтә өзелде. Бүтән вахи булмый. Мондый куркынычлык бетә. Аннан соң Абу Бакр радиаллаһу анху халиф була. Абу Бакр халиф булганда да әле Абу Бакр аны бер җәмәгатькә җыймый. Абу Бакр шул хәле пәйгамбәребезнең сөннәтенә нык каты иярүчән булды. Пәйгамбәр заманында булмаган әйберне эшләргә бик тә курыкты. Аннан соң Гомәр ибн Хаттаб радиаллаһу анһу патшалыгы җитте, пәйгамбәрнең сөннәтен кайтара һәм бөтен сахабәләрне, табигыннарны бер җәмәгатькә җыя. Һәм тагы бер хадисне укыйк. Ул хадисне Мухаммад бин Юсуф, бу инде имам Маликның укытучы шейхы, бу риваятны имам Малик тапшыра. Сәйд бин Язид, бу инде сахаби, радиаллаһу анху, ул тапшыра ул хадисне. Әйтә, Умар бин Хаттаб, Убай бин Кабка һәм Тамим әд-Дари дигән ике зур сахабигә әмер кыла. Кешеләр белән 11 рәкәгатьне укырга. Игътибар итегез. Умар радиаллаһу анху әмер итте. Әмер итте ике сәхабигә 11 рәкәгать укырга. Һәм ничек килә ул әсәрдә, ничек әйтә? Менә Сәйд ибн Зәйд әйтә. Укучы кеше Әл-Миин аятларын укый иде. Ягъни йөзәр-йөзәр аятлар укый иде. Бер рәкәгать эчендә йөзәр-йөзәр аятлар укый иде. Һәм ул шул хәлле озак укый иде. Хәтта без таякларыбызга таяна идек. Төннәр буе басып тору сәбәпле без таякларыбызга таянып басып тора идек. Һәм иртәнге намаз җитәргә әз генә кала, без инде төгәлли идек. Аннан инде сәхәр кылалар иде. Һәм бу хадис китерелә Әл-Бахаки сөннәт җыентыгында, үзенең зур сөннәтендә, һәм шулай ук Абу Бакр ән-Найсабури үзенең Фаваид китабында китерә һәм башка-башка сөннәт китапларында китерелә һәм Шәйх Әлбани рахимулла бу әсәрне сахих дип, дөрес дип әйтә. Кардәшләрем, менә бу әсәрдә без үзебезгә нинди файда алабыз? Алар йөзәр-йөзәр аят укыганнар. Монда әсәрдә китерелә миин. Әйе, сәхабәләр заманында аларда билгеле булмаган хәзерге вакытта булган Коръәнне бүлү. Безнең чорда хәзер без беләбез, Коръән 30-га бүленгән. 30 кисәктән тора. Бер җүз, ике җүз, өч җүз һәм 30 җүз. Әмма сахабәләр заманында алай сөйләшмәгәннәр. Алар сөйләшкәннәр әл-миин. Әни 200-гә якын булган аятлар, йөзәр-йөзәр аятлар. Моның эченә керткәннәр 7 сүрәне, беренче 7 сүрәне керткәннәр. Фатиха, Бакара, Аймран, Ниса, Әл-Мәйдә, Ән'ам, Әгъраф. Аннан соң атаганнар алардан соң булган сүрәләрне миун. Анда инде керә Юнус, Худ, Юсуф, Тәүбә һәм башкасы. Аннан соң кала Әл-Мәсәни дип атаганнар, тагы да бәләкәйрәкләрне. Аннан соң алардан кала Муфассал. Һәм Муфассал ул тагы өчкә бүлгәннәр. Менә шулай. Мөһим сүз шушы. Сахабәләр, тәбииннәр алар төнге намазларын йөзәр-йөзәр укыганнар, йөзәр аят укыганнар, йөзәр-йөзәр аят укыганнар. Хәтта аларның төнге намазлары төне буе сузыла торган булган. Һәм шуңа да бит таравих дигән сүз каян чыккан соң ул? Нинди мәгънәдә соң ул? Менә таравих, кыямул ләйл, тәһәҗүд, төнге намаз, алар бөтенесе бер үк намаз. Исемнәре төрле, ләкин мәгънәсе шул бер үк, шул шул ук бер намаз ул. Әмма Рамазандагы булган төнге намаз таравих дип аталынган. Ни өчен? Таравих ягъни ял итү. Алар озак итеп, озак итеп басып торгач, рәкәгатьләр арасында ял иткәннәр. Менә шуңа да инде таравих дип аталынган. Ярар, хәзер кайтыйк әле үзебезнең сүзебезгә. Әгәр дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм 11-не укыгач, сәхабәләребез 11-не укыгач, каян килеп чыккан соң 20 рәкәгать? Бу инде галимнәрнең иҗтихад кылынган сүзләреннән чыккан, тырышлыкларыннан чыккан. Менә инде кайбер кешеләр шушы төнге намазның озынлыгына түзә ала алмый башладылар. Һәм мәчеттән китә башладылар. Аннан соң галимнәр моны күргәч, алар инде фәтва чыгардылар. Туктагыз, кешеләрне мәчетләрдән качырып бетергәнче, әйдәгез без шушы озын намазны бүлик әле. 20 кисәккә бүлик әле. Моныңчы 8 кисәктә булган булса, 11 кисәккә бүленгән булса, әйдәгез без аны бүлик әле 20-23-кә. Һәм шушы озын төнге намазларны бүләләр 20 кисәккә. Һәм бу эшләнелде ни өчен? Җиңеләйтү өчен, кардәшләрем. Ләкин әгәр дә, кардәшләрем, бүгенгесе көндәге намазларга, таравих намазларына килсәк, кардәшләрем, анда бүлерлек әйбер юк. Инде ул тәк тә кысканың кыскасы. Хәзерге вакытта таравих намазларын укулар бик тә бик тә кыска. Ул бик тә бик тә кыска булган сүрәләрне, аятләрне тагы ничек егермегә бүлергә була? Һәм менә аларның андый кешеләрнең намазларын карасаң, алар пәйгамбәребезнең рәкәгать санына да туры килми. Пәйгамбәребезнең таравих, төнге намазның санына да туры килми, сөннәтенә дә туры килми һәм галимнәрнең юлларына да туры килми. Алар үзләре әйтәләр, без Ханбали мәзхәбендә, Шафии мәзхәбендә, Әбу Ханифа мәзхәбендә менә аларның мәзхәбтә 20 дип килгән, без аларның мәзхәбенә иярәбез дип шаң кагалар. Ләкин бит хакыйкатьтән дә карасаң, алар бит аларга иярмиләр. Алар ни өчен 20-гә бүлгәннәр соң? Чөнки алар төне буе басып укыганнар. Әгәр дә төне буе басып укымаган булсалар, пәйгамбәребезнең намазларын, пәйгамбәребезнең 11 рәкәгатьле төнге намазын 20-гә сузмаслар иде берничек тә. Әлбәттә, сузмаслар иде, 20-гә бүлмәсләр иде. Чөнки бүлүнең бер максаты да калмый бит. Менә, кардәшләрем, уйлагыз, ни максат бар соң шушындый кыска намазны тагы 20-гә бүлү? Бу бит гыйбадәт, кардәшләрем. Бу бит фитнес клуб түгел. Бу бит спорт түгел. Бу бит физзарядка түгел. Бер тынгысызлык белән, тиз-тиз тизлек белән. Хәтта алай гына түгел бит әле, кардәшләрем. Әле бит әле кыска итеп кенә уку түгел, бәлкем ашыгып-ашыгып укыйлар. Ничек әтәч, ничек кош бөртекне чүпләгән кебек укыйлар. Эй имамнар, белегез, сез үзегезнең артыгызда булган намаз укучыларның намазлары өчен җаваплы кешеләр. Пәйгамбәребез әйтә, куллукум раин, куллукум мәс'улун ан раиятихи. Бөтенегез дә көтүче, үзегезнең көтүе өчен җавап бирәчәксез. Эй имамнар, шул хәле тиз ашыгып укып, шул хәле тиз-тиз укып, әле кыямәт көнендә җавап бирүегезне онытмагыз. Ничек сез үзегезнең намазыгызны бозасыз? Ничек сез үзегезнең артыгызда булган мөминнәрнең, мөселманнарның намазларын бозасыз? Эй, мөмин мөселманнар, сез дә менә мондый кебек имамнар артына басып намазларыгызны әрәм итмәгез. Елына бер мәртәбә бирелә бит ул Рамазан аендагы булган төнге намазларны уку. Елына бер мәртәбә бирелә бит ул Кадер кичәсе. Ничек менә шушылай иттереп салкын караучы, игътибарсызлык белән, тиз-тизлек белән укый торган имамнар артына басып була? Ничек үзегезнең намазларыгыз жәл түгелме? Әрәм түгелме? Таравих намазын шушы кеше артында укып, әрәм-шәрәм итәм бит. Юкка чыгарам бит әҗер савабын. Әлбәттә, уйлану кирәк, кардәшләрем. Хәтта, кардәшләрем, күз алдына китерик әле. Гомәр радиаллаһу анһу 20-не укыган. Һәм сәхабәләр дә 20-не укыган дигән әсәрләр дөрес булган очракта да һәм әйе, әлбәттә, бар галимнәр, юк түгел, бар галимнәр ул әсәрне дөрескә дә чыгаралар. Гомәрдән килгән әсәрне дөрес дип тә әйтүчеләр бар. Ярар. Алар белән хәтта килешкән очракта да, хәтта алар белән килешсәк тә, Гомәр радиаллаһу анһу ни өчен 20-не эшләгән соң? Башта беренче мәлне 11-не укып, аннан соң 20-гә күчкән ни өчен? Менә шу озын төнне әз генә булса җиңеләйтү йөзеннән бит. Арттагы кешеләргә җиңеләйтү йөзеннән. Ә белгәнебезчә, кардәшләрем, безнең бит андый озын таравих намазлары түгел. Әгәр дә безнең намазларыбыз озын булмыйча торып, 20-гә бүлсәк, без бит Гомар радиаллаһу анһу, сахабәләргә, мәзһәб имамнарына, галимнәренә иярүчеләрдән булмыйбыз бит. Аннан соң белик, иң яхшы юл ул пәйгамбәребезнең юлы. Иң яхшы гыйбадәт ул, ул пәйгамбәребезнең гыйбадәте. Һәм безгә дәлил ул пәйгамбәребезнең эше. Безгә хөҗҗәт булып тора ул пәйгамбәребезнең фигыле, аның сүзләре, аның эше. Ләкин менә ни кызганыч, кайбер кешеләр дәлилләнәләр. Юк, менә бит мәзхәбтә шулай бит. Юк, әнә Мәккәдә дә 20-не укыйлар бит. Субханалла, менә шушы булды мин синең дәлилең. Синең дәлилең булды мин хәр Мәдинә һәм Мәккә. Ә бит ачыктан-ачык дөрес чылбырлар белән килгән хәдисләр бар пәйгамбәребез намазы хакында. Дөрес сахих чылбырлар белән килә сахабәләрнең намазлары хакында. Ничек син ачыктан-ачык булган дәлилне, хөҗҗәтне алмаштырасың мәзхәбләрнең сүзләренә? Яки хәзерге вакытта булган Мәккәдә һәм булган Мәдинәдә булган эшләргә. Ничек? الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Менә бу инде сахабәләрнең намазлары шулай булган. Әгәр дә пәйгамбәребезнең намазына килсәк, ничек ул Хузай бин Яманнан хәдис китерә, Муслим Муслим сөннәт җыентыгында китерелә. Әйтә, мин ди, ягъни Хузай бин Яман, зур сахаби, әйтә, мин ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм белән бергә намаз укыдым ди, бер төнне. Һәм э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм Бакара сүрәсен укый башлады. Мин уйладым, ди, эчтән генә уйлыйм ди, яра һәр бер 100 э, аятны укыр да һәм инде рухка төшеп китәр. Ләкин юк, Йөзне укый һәм дәвам итә. Мин уйладым, ди, яр ахыр Бакара сүрәсен укып бетерер дә, аннары рукуга төшеп китәр. Ләкин юк. Бакара сүрәсен укып бетергәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Ниса сүрәсенә кереп китә. Мин уйладым, Ниса сүрәсен укып бетер дә, аннары рукуга төшеп китәр. Юк. Ниса сүрәсен укып бетергәч, Гыймран сүрәсенә кереп китә. Бу бөтенесе бер, бу бөтенесе бер рәкәгать эчендә. Уйлап карыйк әле. Һәм аның өстәвенә сыйфатлый Хузай бин Ямин сыйфатлый. Ягъни һәм башка сахабәләр дә сыйфатлаганнар. Әгәр дә җәһәннәм хакында бу аятлар укылса, пәйгамбәрбез туктап, Аллаһтан дога сораган, Раббым, җәһәннәм утыннан сакла. Әгәр дә җәннәт хакында намаз аятлар укылса, туктап, Аллаһтан җәннәт сораган. Аннан соң пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм рукугка төшеп киткән. Һәм рукугның озынлыгы укыган шикелле булды. Менә күз алдына китерик әле. Пәйгамбәребезнең рукугы басып торып укыган шикелле. Аннан соң сәҗдәгә китә. Аның сәҗдәсе рукуг шикелле. Менә күз алдына, аны күз алдына китереп булмый. Ул намаз озынлыгын, матурлыгын. Әйе, кардәшләрем. Менә хәзер без белдек тә инде каян килеп чыкты ул 20 рәкәгать. 20 рәкәгать инде ул җиңеләйтү йөзеннән галимнәр, имамнар тырышлыгы белән килеп чыккан рәкәгать саннары. Ләкин, кардәшләрем, карыйк әле бүгенгесе көндә. Карыйк әле мәчетләрдә ничек укыла хәзерге вакытта таравих намазларын. Һәр вакытта мәчетләрдә әгәр дә карасак, таравих намазы озынлыгын карыйк әле. Сәхабәләр заманында булган шундый озын намазлармы? Шул хәлле бер-бер артлы укылган сүрәләрне укыйлармы? Әмма ләкин хәзерге вакытта булган таравих намазларына карасак, инде тәмам җиңеләйде беткән, җиңелнең җиңелнең җиңеле. Анда кеше таравих намазына бара, ул тик тормыйча хәрәкәттә генә. Анда бер тынычлану юк. Анда Коръәнне тыңлап басып тору дигән әйбер юк. Фақат хәрәкәт тә хәрәкәт, хәрәкәт тә хәрәкәт һәм шулай иттереп 20 рәкәгатьне тиз-тиз-тиз генә хәрәкәт өстенә хәрәкәт белән укып бетерәләр. Хәтта кайберләре Фатиха сүрәсен бер сулыш белән укып бетерүчеләр дә бар. Бер вакытны Чаллы шәһәрендә булганда бер мәчеткә кергәч үзем ишеттем. Чөнки хәзер бит инде микрофоннар бар. Авызында микрофон терәлеп тора. Менә шулай иттереп тутырып ала үзенең күкрәге һәм шул вакытта бер сулыш белән Фатиханы укып бетерә. Шушы булды мин намаз. Шушы булдымы инде синең аятларны уку? Ничек син аятның мәгънәләренә төшенмәкче буласың шушы хәл тизлегең белән? Ничек син арт, синең артында булган укучылар син укыган аятның мәгънәләренә төшенергә мөмкиннәр? Ә бит намазның бөтен хикмәте дә шул бит. Ул Аллаһ каршына басып тору, тынычланып, Аллаһка ялвару, дога кылу. Ә монда тиз менә, менә чып-чынлап теге спорт, спорт кебек кенә килеп чыга монда. Тиз, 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 котылдым, беттем. Все, укып бетердем, альхамдулилла, һәм Берлин алган кебек кыланалар. О, без 20, 23 рәкәгать укыдык, без молодцы. Шушы булдымы намазыгыз? Бәлкем сезнең хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм күпме хәдисләрендә әйтә. Шулардан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Ничек бу хәдисне Әл-Хаким үзенең сөннәт җыентыгында китерә, аны сахихка чыгара һәм шулай имам Заһаби килешә. Кешеләрнең бурларның иң начары шулар, кайсы ул үзенең намазыннан урлаша. Мәне бурлар һәм шул урлаучыларның иң начары шул, кайсы үзенең намазыннан урлаша. Сәхабәләр сорадылар, я Расуллаһ, ничек була соң ул үзенең намазын урлаша? Әйтә, ул үзенең рәкәгатен дә төгәл тутырып бетерми, ул үзенең сәҗдәсен дә төгәл тутырып бетерми. Хәтта рукудан торганда да үзенең аркасын турайтып та бетерми һәм шул вакытта төшеп китә. Һәм шулай ук тагы Ибн Мәҗих сөннәт җыентыгында китерелә, Шәйх Әлбани рахмаллаһу ул хәдисен сахихка чыгара, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Эй мөселманнар, әгәр дә кеше рукута һәм сәҗдәдә үзенең умырткасын турайтып бетерми икән, тынычландырып үз урынына утыртып бетерми икән, аның намазы юк, аның намазы кабул түгел." Һәм шулай ук тагы Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгында китерелә. Бу бик күп сөннәт җыентыкларында китерелә, бик күп риваятьләр белән китерелә. Бу хәдисне Абу Хурайра радиаллаһу анһу тапшыра. Бер вакытны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мәчеттә утырганда бер сәхаби керә, радиаллаһу анһу. Һәм ике рәкать намаз укый. Ике рәкать намаз укый һәм Пәйгамбәребезгә килеп сәлам әйтә. Сәлам алейкум, я Расулаллаһ. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, Ва алейкум сәлам, ләкин син намазың әле укымадың, бар киредән укы. Бар киредән укы. Бу сәхаби кире кайта һәм ике рәкать намаз укый һәм кире килә Пәйгамбәребезгә сәлам бирә. Пәйгамбәребез сәламенә җавап бирә, аннан соң әйтә, намазыңны киредән укы, синең намазың кабул түгел, син намаз укымадың. Бу сәхаби кире бара һәм кире укый. Һәм өченче мәртәбә килеп, Пәйгамбәргә сәлам бирә. Өченче мәртәбә укыды инде шул бер намазны. Аннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, юк ди, бар киредән укы, синең намазың намазың түгел ди. Шуннан соң бу сәхаби әйтә, эй Аллаһның илчесе, мин бүтәнчә укый белмим. Өйрәт миңа, ничек соң мин? Кайда минем хатам? Өйрәт миңа, хәбәр бир миңа, кайда мин хаталандым? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, әгәр дә намазга бассаң, тәһарәтеңне төгәл рәвештә ал. Аннан соң кыйблага юнәл һәм тәкбиреңне әйт. Аннан соң Коръәннән булдырган хәлеңне укы, аннан соң рукугка кит һәм тынычлан. Ягъни рукугка киткәч, тынычланып тотып тор. Субхана раббил азим, субхана раббил азим, субхана раббил азим. Суббухун куддусун раббул мәләикәт вар рух. Һәм шундый кебек догаларны кыл. Аннан соң хәтта догаларны укып бетергәч тә тагы әле әз генә тынычланып тор. Күз алдына китер. Син Раббың каршыңда иелгәнсең. Синең өстеңнән карап торучы Раббың бар. Үзеңне кимсететкән хәлдә тот шушы вакытта. Аннан соң син әкренлек белән торасың рукуктан. Аннан соң инде тагы Аллаһны макта биеклә. Менә, менә шулай. Әмма ләкин кайбер кардәшләрне күрәбез, алар рукуктан торганда торып, тураеп та бетми төшеп тә китәләр сәҗдәгә. Мондый кешеләрнең намазлары кабул түгел. Әйе, кардәшләрем. Менә шулай иттереп аңладык, 20 рәкәгать инде ул э, галимнәрнең тырышканлыгы белән килеп чыккан рәкәгать саннары. Бәлкем, әлбәттә, 20 белән генә туктамаганнар ул галимнәр. Хәтта кайберләре әйттеләр, ул мәзһәбләрдә искә төшерелә. Кайберләре әйтәләр, ул 41, ул 36, 34, 28, 20, 16, 20. Менә күрәбез, менә бу күрсәтәме? Бу сән нәрсә күрсәтә? Бу сән күрсәтә, гара шул хәле саннар булгач, ә, бу алайса бу Аллаһның китабыннан һәм сахабларының юлларыннан бу килеп чыкмаган. Бу инде галимнәрнең фәтвәләре белән, тырышлыклары белән килеп чыккан сүз. Һәм алар ни өчен менә бүлгәннәр 41-гә? Ни өчен 36-га бүлгәннәр? Менә төне буе намаз укыганда авырлык булмасын, җиңеләйтү өчен моны эшләгәннәр. Ләкин озынлыкны калдырганнар. Ә бездә пәйгамбәребезнең, сахабәләрнең таравих озынлыгын кыскартып бетергәннәр, аны инде берничек тагы кискәләп булмый. Шул хәле кыскартып бетергәннәр, аны тагы ничек син тагы 20-гә бүлергә буласың инде? Менә әгәр дә инде менә шундый э, рәкәгать саннарын без күргәч, мөселманнар арасында тынычсызлык килеп чыга. Кайсы әйтә, монысы дөрес, кайсы әйтә, монысы дөрес түгел. Менә бу мондый хәлдә безгә нишләргә соң? Моны Аллаһ Тәгалә читтә калдырмады. Бәлкем әйтте: "Я юхаллазина аману атиуллаһ ва атиур расул ва улил әмри минкум". Эй иман китерүче бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә буйсыныгыз, аның расуленә буйсыныгыз һәм үзегезнең арагызда булган әмирләргә буйсыныгыз. Беренче чиратта монда галимнәр керә, аннары инде патшалар керә. Фәин тәнәзәгътум фи шәйин фаруддуху илаллаһи вар расул. Әгәр дә инде үзегез арагызда бер сүзгә килмәсәгез, карагыз, әгәр дә үзегез арагызда бер сүзгә килмәсәгез, кайтарыгыз Аллаһ Тәгаләгә һәм аның Расуленә. Ин кунтум туъминун биллаһи вал яумил ахир. Әгәр сез Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көненә ышансагыз. Залика хайру ва ахсану тәуила. Менә бу инде иң яхшы, иң хәерле аңлату, иң хәерле юл шушы. Менә Мөэмин мөселманнар бер-берсе белән тарткалашкан вакытта, бәхәсләшкән вакытта иң яхшы юл, чыгу юлы ничек соң? Әйе, мәзхәбкә иярү, менә бездә мәзхәб шулай, сездә мәзхәбтә икенче, шулаймы? Юк. Алай түгел, дәлилләнү кирәк түгел алай. Бәлкем кайтарыгыз Аллаһка һәм аның Расуленә. Менә нинди мәсьәләдә хәр бәхәс бара? Әгәр дә бара икән, мәсәлән, таравих намазы укыганда. Кайтар пәйгамбәребез хәдисе, ничек укыган пәйгамбәребез? Бетте, бөтен бөтен сораулар, бөтен җавап бикләнелә. Бер нәрсә калмый. Менә шушы инде Аллаһның җебенә бердән-бер тотыну шушы була. Әмма ләкин әгәр дә берсе әйтә, юк, әйдә 41-не укырга кирәк, берсе әйтә 41, берсе әйтә, юк, 36-ны укыйбыз, 36, 20 28-не укыйбыз, 16-ны укыйбыз, 20-не укыйбыз. Кайда монда бердәмлек? Кайда монда тынычлык? Әйтә Аллаһ Тәгалә: "Фәлә раббика ла юминун хатта юхаккимука фима шаҗара бәйнәһум." Синең Раббың белән ант итәмен, алар төгәл, тулысынча иман китермәсләр, хәтта аларның араларын син хөкем иткәнче, алар бәхәсләшкән әйберендә син аларны хөкем иткәнче, сумма ла яҗиду фи анфусихим хараҗа, һәм син күрерсең аларның йөрәкләрендә бернинди авырлык булмас. Мимма кадайта ва юсаллиму таслима. Менә син, эй Аллаһның илчесе, аларга нинди хөкем әйттең аларның бәхәсләшкән мәсьәләсендә? Һәм ул хөкемне алар ишетеп, Алар аны кабул итеп, алай гына түгел, һәм йөрәкләрендә бернинди дә каршылык юк, һәм тулысынча алар биреләләр, әйе, шулай дөрес, пәйгамбәребезнең хөкеме дөрес. Менә шул вакытта гына аларның иманнары тулы дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Фәлә раббика, Раббың белән ант итәмен, алар тулысы белән иман китермәсләр ди. Тулысы белән иман китерәчәкләр шунда гына, Әгәр дә тулысы белән пәйгамбәр белән килешсәләр. Әле килешү генә түгел, мөмкиндер кеше тышкы яктан да килешергә мөмкин, ләкин эчке яктан анда берни сорау калырга тиеш түгел. Әйе, кардәшләр, менә шуңа да иң яхшы юл ул пәйгамбәребезнең юлы. Шуңа да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ничек Мөслим сөннәт җыентыгында китерелә, пәйгамбәребез әйтә, хайрул худа хади Мухаммадин саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Иң яхшы юл ул пәйгамбәребезнең юлы. Һәм тагы бер соңгы әсәрне китерәбез, үзебезнең җомганы тәмамлап. Бу әсәр китерелә Ибн Әби Шәйбә Сөннәт җыентыгында, Мусаннафында, икенче томында. Бу әсәрне тапшыра Муҗаһид. Ибн Аббас радиаллаһу анһуга бер ир кеше килә һәм әйтә Ибн Аббаска: "Эй Ибн Аббас, Мин, ди, үземнең дустым белән сәфәргә чыктык, ди. Мин һәм үземнең дустым белән сәфәргә чыктым, ди. Мин, ди, сәфәрдә намазымны тутырып укыйм, ди. Кимчелек китермичә, ничек килгән икән дүрт рәкәгать, дүрт рәкәгатьне укыйм, ди. Ләкин минем дустым, ди, ул, ди, кыскартып укый, ул, ди, намазны кыскарта, ди, кимчелек китерә, ди. Шуннан соң Ибн Аббас радиаллаһу анһу әйтә, бәлкем, хакыйкатьтән дә ул тутырды, ул кимчелек китермәде, әмма син кимчелек китердең. Менә бу Ибн Аббасның сүзенә игътибар итегез әле. Менә Ибн Аббас ул пәйгамбәрнең сәхабие. Бәлкем пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа дога кылган, пәйгамбәрбез догасына эләккән сәхаби, Раббым өйрәт аңа Коръәнеңне, сүзләреңне. Аның сүзендә әйтелә, пәйгамбәребезнең сөннәтенә иярү хәтта әз булса да, инде ул ул гыйбадәтне тулысынча тутырып эшләде. Ул төгәл эшләде. Әмма аермал буларак кеше күбрәк эшләргә мөмкин, ләкин пәйгамбәр сөннәтенә туры килми. Инде ул кимчелек китерде. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә файдалы гыйлемнәр бирсен, файдасыз гыйлемнәрдән Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең иманнарыбызны ныгытсын. Һәм сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгаләгә иң күркәм рәвештә гыйбадәт кылырга. Сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә безнең барча кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын. Һәм дә безнең догаларыбызга өметләнеп ятучы мәетләребезнең кимчелекләрен, гөнаһларын гафу кылсын, кабер газапларыннан Аллаһ Тәгалә азат итсен, кабер нигъмәтләре белән нигъмәтләндерсен һәм җәннәттә бергә бергә очрашырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнә ва фил ахирати хәсәнә ва кина азабаннар. Гуфраника раббана ва иләйкәл масир. Акыймис салах.